Саламатсыз. Эфирден алықлар вақты студияда Лина Хасеншина. Мошенниклар құрбаны болмас үшін нишлерге? Халықлар мирасын саклау елі түрлі мәдениетлер белән таныштыра. Әлмәтнең яшьләр хоккей командасы үз бузындагы уеннар сериясын йомгаклады. Бу көннәрдә Татарстан Республикасы хөкүмәт йортында иң яхшы яңа ел чарасы һәм бәйрәм бизәлеше буенча узган бәйгегә йомгак ясалды. Республиканың муниципаль берәмлекләрен, предприятие һәм оешмаларын Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов бүләкләде. Яңа ел Әлмәте бизәлеше буенча да иң яхшы чара буларак та республика бәйгесенең лидеры булып танылды. Калабыз быел фән һәм технологиягә багышлап бизәлгән иде. Һәр мәйданчык мәктәпнең төрле уку бүлмәсен хәтерләтте. Шәһәр бизәлешендә экология һәм регионның мәдәни традицияләрен саклауга да игътибар юнәлтте. Әлмәтлеләр өчен әзерләнгән бәйрәм чаралары яңа ел гаилә бәйрәме девизы астында узды. Алар кышкы күңел ачу мастер-класслар, квестлар, әкияти тамашалар һәм күргәзмәләрдән гыйбарәт булды. Район башлыгы Тимур Нугуманов калабызның җиңүе уртак тырышлык икәнне билгеләп үтте һәм Татнефть компаниясе районның барлык хезмәтләрен, иҗат төркемнәрен, бәйрәмдә катнашучыларны актив булган шәһәр матурлыгы белән сокланган һәм яраткан Әлмәтнең бәйрәм мөхите белән горурланган һәркемгә рәхмәтен җиткерде. 1 февральдан Татарстан Республикасы буенча Россия социаль фонды бүлеге тарафыннан барлык социаль түләүләр һәм ярдәм чаралары 11,9% индекслаштырылган. Айлык акчалата түләү Татарстанның 300 меңнән артык федераль льгота иясе, шул исәптән инвалидлар, сугыш хәрәкәтләре ветераннары, радиация йогынтысына дучар ителгән гражданнар, Советлар Союзы һәм Россия геройлары, социалистик хезмәт геройлары һәм башка гражданнарга түләнә торган иң күп күләмле социаль түләү. Шулай итеп, беренче бала өчен ана капиталы 586,946 сум тәшкил итәчәк. Икенче бала тугач өстәмә 188,682 мең түләнәчәк. 775,628 сум ана капиталының тулы суммасы. Ана капиталының тотылмаган акчалары да индексацияләнә. Бала туганда бер тапкыр бирелә торган пособиянең индексацияләнгән күләме 22,909 сум, ә йөклелек һәм бала табу буенча 859 сум. Җитештерүдә бәхетсезлек очрагында бер тапкыр бирелә торган түләү 131,700 сум, күмүгә пособие 7800 сум. Татарстан Республикасы Россия социаль фонды бүлеге контакт үзәге телефоны 8-806 000 000. Татарстан Республикасы Яшьләр эшләре министрлыгы яшьләр политикасы өлкәсендә социаль әһәмияткә ия булган проектларны чынга ашыру өчен Татарстан бюджетыннан субсидия формасында грант алу бәйгесен оештыра. Максаты проектларга ярдәм итү яшьләрне Татарстан Республикасының социаль һәм икътисади тормышында актив катнашуга җәлеп итү, яшь гражданнарның тормыш сыйфатын күтәрү өчен шартлар тудыру. 18 яшьтән 35 яшькәчә Татарстан территориясендә яшәүче һәркем катнаша ала. Бәйгенең гомуми фонды 7 миллион сум. Җиңүчеләр 300 мең сумга кадәр грант ота һәм яшьләр сәясәте өлкәсендә үз проектын гамәлгә ашыра ала. Бәйге 14 номинациядә уза. Гаризалар 2 мартка кадәр Мои субсидии мәгълүмат системасында кабул ителә. Республиканың яшьләр эшләре буенча министрлыгы Татарстан районнарында яшьләр сәясәтенә конкрет ярдәм турында да уйлый. Бу атнада 38 районнан 68 проект яклана. Ул 50 миллион сумлык районнардагы яшьләр сәясәте учреждениеләре өчен үткәрелүче грантлар бәйгесе, идея инициативаларының үзәгендә яшь кеше. Проектлар авыл яшьләре, эшләүче, иҗади яшьләргә, авыр тормыш ситуациясенә эләккән үсмерләргә һәм невовлеченный җәлеп ителмәгән категорияга юнәлгән. Узган елда бәйге беренче тапкыр уза, нәтиҗәдә 40 меңнән артык яшьләр өчен 56 проект гамәлгә ашырыла. Телефон аша акча белән бәйле бар нәрсә мошенниклык һәм моны тапкырлау таблицасы кебек истә тотарга кирәк, дип хокук сакчылары искәртеп кенә тора. Ләкин февральнең 1 генә атнасы узуга карамастан, Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлегендә мошенниклык факты буенча инде 14 җинаять эше кузгатылган. Кыргылдарлар курбаны булучылар югалткан акчалары белән замана гаджетларына бурычлы. Шуңа күрә иң башта кем белән аралашуыңа игътибар итәргә кирәк дип белгечләр. Если вам звонят и представляются сотрудниками тех или иных силовых структур и пытаются выяснить какую-либо от вас информацию, либо там обезопасить какой-либо ваш счет, сначала запишите данные данного гражданина либо сотрудника
кем он вам представился, и просто положите трубку, чтобы перепроверить данную информацию. Теге ise bu ведомство номерлары интернетта иркле куллануда бар. Кизу частина шалтыратып, шундый хезмәткәрләр бармы дип белешергә кирәк. Әгәр андый хезмәткәрләр юк дисәләр, димәк, мошенниклар шалтырата. Көч структурасы хезмәткәрләренә бәйле шалтыратуларны һәр чак тикшерергә һәм аңа тикле үзең турында мәгълүмат бирмәскә кирәк. Кыргылдарлар еш кына биржага бәйле ялган схемалар белән дә шалтырата. Под предлогом торгов на бирже мошенники создают зеркальные сайты, очень сильно похожие на реальные. Начинают обзванивать граждан, начинают предлагать им заработок, легкий заработок. Надо под предлогом того, что надо вложить маленькую сумму, с этой маленькой суммы видишь большую сумму. Нигенә булса да, кармакка эләкмәү үзебездән тора. Шуңа күрә якыннарыгызны, бигрәк тә өлкән яшьтәгеләрне бу хакта кисәтеп торырга онытмагыз. Гыйнвар аенда Әлмәт районында 15 юл транспорт һәлакәте теркәлгән. Аларда 2 кеше һәлак булган, 23 җәрәхәтләнгән. Җәяүлеләр катнашында 3 юл транспорт һәлакәте булган, 4 җәяүле төрле дәрәҗәдәге тән җәрәхәте алган. Юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе караңгы вакытта җәяүлеләрнең яктылык кайтаручы элементлар белән йөрүен һәм авто йөртүчеләрне тизлек сайлаганда һава торышын һәм юлны исәптә тотарга чакыра. Учитывая состояние проезжей части, скользкую поверхность, осадки, туман, время суток. На мокрой дороге во время гололедицы тормозной путь автомобиля увеличивается. Госавтоинспекция напоминает, только неукоснительное соблюдение правил дорожного движения может обеспечить необходимый уровень безопасности на дорогах. Агымдагы ел Татарстанда милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан ителде. Аның максаты киң җәмәгатьчелек игътибарын рухи кыйммәтләрне саклау, ныгыту, милли традицияләрне торгызу мөһимлегенә юнәлтү. Шуны исәптә тотып, без дә программабызда төбәгебездә яшәүче халыкларның мәдәнияте белән таныштыруны дәвам итәргә булдык. Мордва халыкларының гореф-гадәтләре хакында Васильевка авылы мисалында Рәдифә Нугманова дәвам итә. Васильевка авылына Керәшен һәм Мордва кешеләре нигез салган. Бүген биредә 300-дән артык кеше яши. Балалар бакчасы, башлангыч мәктәп, фельдшерлык, акушерлык пункты, мәдәният йорты бар. Мәктәп музеенда тарихны барлап саклау буенча зур эш башкарылганын без инде күрсәткән идек. Бүген сүз шул юнәлештә эшли торган Эрзянка фольклор ансамбле хакында. Татарстан халыкларының милли гореф-гадәтләрен, җырларын, аларның мирасын саклау максатыннан Әлмәт районында да лаеклы эш алып барыла. Мисал өчен Васильевка авылында Мордва халкының байлыгын, тел байлыгын, җыр байлыгын, гореф-гадәтен һәм мәдәниятен саклау максатыннан Эрзянка халык ансамбле эшләп килә. 46 ел дәврында алар күп санлы чараларда актив катнашып, үзләренең эшләрен дәвам итәләр. Ансамбль 46 ел эшләп килә. Шул дәврдә атна катнашучы авыл апалары әбиләре җырлап үскән борынгы җырларны барлап, җыйнап, үз репертуарын булдырган. Шулар белән күп санлы бәйге фестивальләрдә катнашып, үзләрен танытырга өлгергән. Мы на универсиаде в Казани принимали участие, мы в Саранске ездили, мы и на Балтай мы все время, каждый год на мордовском фольклорном празднике, да, Тетюши ездили тоже, Валдашинясь, праздник у них. Лидия Байкова ансамбльдә оешканнан бирле. Шатлыкны да җырлап уртаклашабыз, кайгыны да җыраша белешәбез, ди ул. Ну, наши деревенские, местные, национальные. Все вот старинные песни, именно фольклорные наши песни. Очень красивые они, душевные же, жизненные. Моннан тыш әле ансамбльдә катнашучылар тырышлыгы белән авыл мәдәният йортында да музей почмагы булдырылган. Араларында талисман курчаклар, тукылган сөлгеләр, элеккеге хезмәт кораллары бар. Сүз уңайыннан Татарстан Россиянең иң күп милләтле төбәкләренең берсе. Соңгы бөтен Россия халык санын алу мәгълүматлары буенча республикада 173 артык милләт һәм халык яши. Рейтингта беренче урынны татарлар, руслар, чуашлар, удмурт һәм мордва халкы алып тора. Безнең районда 70-тән артык милләт вәкиле теркәлгән. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спутник яшьләр хоккей командасының үзбезендагы уеннар сериясын Екатеринбургның авто командасы белән үткән матч төгәлләде. Юбилейный спорт сараенда узган очрашу хакында алдагы минутларда. Беренче 20 минутта командалар тигез мөмкинлекләргә ия булсалар да исәпне ача алмадылар. Уенның икенче периоды башында гына исәп ачыла. Ураллыларның капкасына беренче алканы Әлмәтле Ралиф Кашапов кертә. Может сейчас опасно получиться. Шайба вылетает в ворота. Вы посмотрите, что делает Кашапов. 16-й номер альметьевской команды. Защитник Ралиф Кашапов открывает счет в сегодняшней встрече.
Олға таба матч Әлмәт ойыншыларының бұздан шығарылуы білен девам етті. Шуларының бірсін авто қолланады. Олға таба Данил Курков жауап қайтара һәм спутникны олға шығара. Курков шайбы бросает, и смотрите, шайба влетает в ворота. Да, нападающий альметьевской команды возвращает под занавес второй 20-минутки преимущество для своего клуба. Матчның 3-20 минутында 2-2 исәбе урнаша. Шулук исәп белән уен овертаймга күчә һәм кунаклар алка кертә. 2-3 исәбе белән авто командасы җиңә. Бросок, и Быльников со второй попытки отправляет шайбу в ворота. Поздравляем команду из Екатеринбурга. Дважды они уступали в счете. И все-таки игра в неравных составах стала сегодня определяющей. Безнең хоккейчыларның уен календарында 5 көнлек тәнәфес. Дүшәмбе 13 февральдә Әлмәт хоккейчылары кунакта Омск ястреблары белән уйнаячак, дип хәбәр итә Әлмәт хоккей клубы матбугат хезмәте. Казанда ГТО уеннары 2023 традицион республика ярышлары төгәлләнде. Анда әлмәтлеләр дә катнашты һәм безнең команда 2нче урынны яулады. 2 көн һәм 4 ярыш этабы безнең командага көмеш медальләр алып килде. Әлегә шулар, мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.